Исәмсез балалар, бүген онлайн дәресебезнең темасы тирә-юньдәгеләр белән үзара мөнәсәбәтләр. Шәхес-ара мөнәсәбәтләр дигәндә кешенең тирә-юнендәге кешеләр белән үзенчәлекле бәйләнешен аңлыйлар. Бу үзенчәлек аның кешеләр һәм әйберләр белән элемтәсенә йогынты ясаучы хисләре һәм акылы булуы белән бәйле. Шәхес-ара мөнәсәбәтләр вакытында еш кына 2 яки берничә кеше турыдан-туры элемтәгә керә. Шәхес-ара мөнәсәбәтләр эшлекле, шәхси, дусларча, иптәшләрчә һәм гаиләләрдә булырга мөмкин. Шәхес-ара мөнәсәбәтләр күбесенчә эмоцияларга, үзара хисләргә бәйле була. Мөгаен, сүзлектә хисләрне белдерә торган сүзләрнең бик күп булуы сиңа гаҗәпләндерер дә. Синең сыйныфыңда укучыларның кайсы гына аларны санап чыга алыр икән. Әмма шәхес-ара мөнәсәбәтләрнең нигез тәшкил итүче хисләрнең бөтен гаммасын 2 зур төркемгә бүләргә мөмкин. Беренчесе кешеләрне якынайта, ә икенчесе катлауландыра. Шартлы рәвештә позитив хисләргә кертеп булганнары кешеләр арасында үзара уңай мөнәсәбәтләргә, бер-берсен сөйкемле күрүләренә, симпатиягә этәрә. Симпатия күңелгә ошау, күңелгә яту ул. Теге яки бу кешенең сиңа ни өчен ошавын кайвакыт аңлап та булмый. Моны сизелмәү, тоемлау күпкә җиңелрәк. Мөгаен сөйкемле булып күренгән кеше уңай сыйфатларга иядер. Сине җәлеп иткән, син дә бүлешергә әзер торган эш-гамәлләргә кыладыр. Дөрес, кайбер уңай мөнәсәбәтләр кешене чынлыкта алай булмаса да, ул шундый уңай дип уйлау аркасында да урнашырга мөмкин. Яшь кенә шәхес-ара мөнәсәбәтләргә стереотиплар комачаулый. Стереотип теге яки бу төркемгә караган кешеләрнең үзенчәлекләре турында гадиләштерелгән һәм гомумиләштерелгән күзаллаулар. Кызлар илак була, малайларның кайсы сугышырга яратмас, һәр солдатның генерал буласы килә дигән карашлар еш кына ялгыш була. Исеңдә тот, стереотип әсирлегенә эләгән ялгышырга була. Әгәр дә идеал һәм чынбарлык туры килми икән, күңел кайта. Аннан антипатиягә бер адым. Антипатия симпатиягә капма-каршы булган мөнәсәбәт. Гадәттә ул тискәре хисләр аркасында туа. Кешеләр арасындагы турыдан-туры мөнәсәбәтләрнең күп төрлелеге бу мөнәсәбәтләрнең төрләрен аеру мөмкинлеген бирә. Шәхес-ара мөнәсәбәтләрнең иң киң таралган төре танышулар. Иптәшлек мөнәсәбәтләре шәхес-ара мөнәсәбәтләрнең тагын да ныгуын күрсәтә. Алар эшлекле бәйләнешләргә нигезләнә. Мондый мөнәсәбәтләрдә кешеләрнең уртак максат, уртак эшчәнлек чаралары һәм нәтиҗәләре берләштерә. Мөнәсәбәтләрнең тагын да югарырак баскычы дуслык сүзе белән сыйфатлана. Гадәттә, чын дуслар күп булмый. Син моны үзең беләсеңдер. Шәхес-ара мөнәсәбәтләр барышында кешеләр аралашып кына калмый, алар билгеле бер кагыйдәләрне истә тота. Теге яки мөнәсәбәтләр стилен формалаштыра. Стиль буенча шәхес-ара мөнәсәбәтләр рәсми һәм шәхсигә бүлеп карала. Рәсми мөнәсәбәтләр теге яки бу формальлекләрне рәсми зат тарафыннан кертелгән кагыйдәләрне үтәүгә бәйле. Ә шәхси мөнәсәбәтләр формаль кагыйдәләр белән шикләнми. Бу мөнәсәбәтләр дөньясы бик бай һәм күп төрле. Балалар, экранга карагыз, сезгә рәсем бирелгән. Нәрсә күрәсез? Кайсысы рәсми, ә кайсысы шәхси мөнәсәбәтләрне күрсәтә. Шәхес-ара мөнәсәбәтләр дөньясындагы уңышын синең үзеңнән, үзара аңлаша һәм үзара бәйләнеш урнаштыра белүеңнән тора. Бүгенге дәресебез тирә-юньдәгеләр белән үзара мөнәсәбәтләргә багышланды. Теория өлешебез тәмам. Киләчәк дәресләребезгә кадәр.